Салымыңны түле дә тыныш йокла. Салым инспекциясы белгечләре әлеге әйтемне еш кулланалар. Милек, фатир өчен салымны вакытында түләүчеләр өстәмә пеня түләүдән дә азат. Гадәттәгечә быел да салымнар түләү 1 декабрьдә тәмамлана. Димәк, вакыт бик аз калды. Шулай да салым түләүе буенча кайбер кешеләрдә сораулар кала әле. Кемнәр салымнан азат ителә, машинага, җир кишерлегенә салым ничек билгеләнә? Татарстан радиосының чираттагы иртәнге туры эфир программасында 5 санлы район ара салым инспекциясы җитәкчесе Мөнир Шайдуллин шушы һәм башка сорауларга җавап бирде. Салым түләүдәге яңалыкларга тукталды һәм безнең кайбер сорауларга да ачыклык кертте. Бүгенге актуаль әңгәмә кунагы Мөнир Шайдуллин. Хәерле иртә, Мөнир Әмирович. Пандемия салым органнары эшенә нинди үзгәрешләр кертте? Пандемия чорында салым органнары үзләренең эшләүләрен дәвам итәләр. Biz һәр вакытта да эшләп килдек. Безнең халыкны гомуми режимда кабул итәбез. Бүгенге көндә безнең ишекләребез ачык. Һәрбер инде салым түләүче килеп, үзенең булган сорауларына җавап алу мөмкинлеге бар. Салым квитанцияләрен әлегә кадәр алмаучыларга нишләргә һәм кайда мөрәҗәгать итәргә була? Квитанция алмаучы кешеләргә салым инспекциясына мөрәҗәгать итәргә кирәк. Безнең салым түләү квитанцияләре һәрбер салым түләүчегә бүгенге көндә җиткерелде. Һәм монда квитанция алмауның сәбәбе булырга мөмкин, әгәр дә физик зат үзе исеменә шәхси кабинет ачкан булган очракта, аңа почта бүлекчәсе аша кәгазьдә җибәрү каралмаган закон нигезендә. Ул бары тик электрон рәвештә түләү милкәткә булган салымнарны түләү хәбәрләрен электрон рәвештә ала. Шуңа күрә үзенең шәхси кабинетына кирип карарга кирәк әлеге салымнарны һәм шуннан түләү мөмкинлеге дә каралган. Әгәр дә инде шәхси кабинет ачканнан соң бүгенге көндә ул аның паролен онытып керә алмый икән, борчылырга кирәк түгел. Монда яңадан бер тапкыр салым инспекциясенә кирип чыгарга һәм инде яңа пароль алып, әлеге шәхси кабинетка керү мөмкинлеге каралган. Шулай ук салым исәпләгән вакытта, әгәр дә исәпләнгән салым 100 сумнан азрак булган очракта түләү хәбәрләре килмәячәк бу очракта. Ләкин инде төгәл хәбәрне бары салым инспекциясеннән белергә була. Әгәр дә физик зат исеменә теркәлгән милек бар икән, 2019 елда әлеге милек-милкәтләр булган, аңа салым түләргә тиеш. Шуңа күрә менә түләү вакыты җиткәнче, ягъни 1 декабрь хәтле булган барлык сорауларына җавап алу өчен салым инспекциясенә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Шәхси кабинетлары булмаган кешеләр салымны интернет аша түли аламы? Шәхси кабинеты булмаган физик затлар алган менә шушы салым түләү хәбәрләрен интернет аша да түләү мөмкинлеге бар. Моның өчен бу онлайн банк карталары булырга тиеш дип әйтәбез интернет аша. Менә онлайн банк булган очракта безнең салым түләү өчен җибәрелгән хәбәрләрдә анда штрих рәвешендә QR код язылган. Шушы код нигезендә аны сканировать итеп алып, әлеге салымны түләү мөмкинлеге бар. Өйдән чыкмыйча гына интернет аша, әлеге безнең онлайн банклар аша һәрбер салым түләүче үзенең бурычын үти ала. Чит төбәкләр әйтик, Башкортстаннан, Мәскәүдән салым квитанциялары килә калса, нишләргә? Мошенниклар тузагына эләгү куркынычы юкмы? Юк, бу очракта монда борчылырга урын юк. Чынлап та безнең Россия күләмендә берничә төбәктә махсус үзәкләр оештырылды. Һәм инде әлеге үзәкләр аша һәрбер салым түләүчегә менә кәгазьдә киләсе хәбәрләр шушы шәһәрләрдән килергә мөмкин. Монда инде борчылырга урын юк. Әлеге хәбәрне алганнан соң без конвертны ачып, андагы квитанцияләрне алганнан соң, андагы хәбәрне укыганнан соң күрәбез, бу безнең милек икәнен, һәм инде безнең милеккә исәпләнгән салымның күләмен, суммасын бары тик раслап әлеге түлисе була. Һәм моны истәп шуны әйтәсе килә, әгәр дә алынган хәбәр нигезендә берәр төрле шик туа икән салым түләүченең, бу очракта салым инспекциясенә мөрәҗәгать итәргә кирәк һәм инанырга, бу чынлап та салым инспекциясенә килгәнме, бу исәпләнгән сумма тәнгә киләме, салым инспекциясенең информация базасы белән һәм инде әлеге сорауларга җавап алганнан соң, ышанганнан соң инде салымны түлисе була. Тагын шуны әйтәбез, салым органнары беркайчан да салым түләүчегә телефон аша салымны түләттерми, телефоннан теләсә нинди кодларны яисә пин кодлар дип әйтәбез, яисә аның интернетта булган парольләрен сорамый. Әгәр инде андый шалтыратулар булган очракта, шулай ук бу сорауга ачыклык кертү өчен салым инспекциясенә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Ашыгып телефон аша үзегезнең кодларыгызны, карта номерларын, башка төрле хәбәрләрне бирергә кирәк түгел.
Салымнар буенча сораулар туса, бердәм телефон линиясы эшлиме һәм аңа ничек шалтыратып була? Салым өлкәсенә калышлы сораулар туган очракта федераль салым хезмәтенә бик уңайлы контакт үзәге бар. Анда шалтыратып, теләсә кайсы регионга калышлы сорауга җавап алырга була. Аның телефон номеры түләүсез һәм бик җайлы. Номеры 8800 222 222 2. Шушы номерга шалтыратып, тулайым салым өлкәсенә калышлы сорауга оператив рәвештә җавап алырга була. Әгәр дә инде сораугыз аерым инспекция калышлы булса, әлеге контакт үзәк сез әйткән инспекция белән шул ук вакытта тоташтырачак, һәм инде сез үзегез кызыксынган сорауга әлеге инспекциядән шулай ук истәмә рәвештә җавап ала аласыз. Милек салымнарын түләүдән кемнәр азат ителә? Бу инде беренче чиратта безнең пенсионерлар, беренче икенче группа инвалидлар, хәрби хезмәттә булучылар, социалистик хезмәт геройлары, Россия геройлары, менә шушы категория гражданнар, алар милек салымнан азат ителәләр. Монда салым хәбәре алганда безнең инде ул ташламалар безнең әлеге хәбәрдә язылган була. Әгәр дә ташлама бирелмәгән очракта безгә менә милек урнашкан райондагы салым инспекциясына мөрәҗәгать итәргә кирәк була һәм әлеге ташламаны ала турында үзегезнең сорауларга тулы җавап алырга кирәк. Мөнир Әмирович, әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт.